Хөрмәтле подписчикларыбыз, яңа влогны башлап җибәрәм. Һәм безнең менә шундый бер ситуация. Аккумулятор утырды. Эш кайный, әйме, машина подводить итә әзрәк кенә. Аккумуляторны алмаштырырга кирәк. Әллә ярый дуслар бар монда. Все. Монысы ычкынды. Все, беру Жигули. Дуслар, эш кайный. Такой надо был, нет? Не такой. Ну ты говоришь, веник какой простой веник. Обычный у нас веник просто обычный, знаете какой? Желтый что ли? Да, Желтый как дома? да, как дома. Такого не было там. Денег жалко денег. Вот трава есть. Вот такой подойдет. Да, вот это. А? Реабилитировался. Так. Опа! Опа! Подарок за подарком монда. Опа! Гвозди что ли? Ага. Что, шланг, что ли? Шланг, ну это чтобы песок ложишь, утрамбовываешь. Вот. Нәрсә ясыйбыз әле без? Отмостка. Ома. Да? Или что? Для чего это вообще? Подвалдан вентиляцияне чыгарабыз на 2 метра. А, Масалай, да, был так кырыйдан. Да, хоп, чтобы всегда в подвале было сухо. Бу кырыйдан, ике җирдән. И менә аннары обшивать итәбез дә. Менә бу стилистика заборы шундый теге матур бер әйбер ясый. Булышам дисең, что ли? Ну давай. Работничек. Егетләр, эшләгәндә очки надо надевать. Полароид. Әйдә, покажи класс. Молодец. Булды. Все, әйдә кайтып киттек. Сәлам, сәлам, влог. Бүген 27 август, понедельник, һәм без иртән иртүк инде съемкаларда ТМТВ каналы Җырлаоке тапшыруын төшерә. Әлегә бүтән тапшыру, аннан соң инде без катнаша торган серия булачак инде. Шуңа күрә без әле көтеп торабыз. Без әзер. Махсус алкалар да алдым әле менә, күбәләкләр. Күренсә инде. Дуслар, без гримеркада. Хәзер бизи башлыйлар безне. Ну, мин бизәнгән инде, просто надо было. Меня не надо бизәгән, я так и так симпатичный. Да мы знаем уже. Сам себя не похвалишь, никто не похвалит. Да, Вот, скажи. вот. Ничего? Помада. Так, мы собираемся на фотосессию. Хәзер шундый тематика уйлап таптык инде. Көзгә багышлап инде. Алмалар алырга булдык. Кибеткә кереп чыгам да. Алмалар сайлыйбыз да китәбез фотосессиягә. Яңа яулыклар калды. Ой, яңа яулыклар килде. Аларны матур иттереп төшерергә кирәк. Менә монда алмаларның ниндиләре генә юк. Вот такие, может? Сатып тора, менә моны мин җыйдым. Менә үзегезнекен карагыз, әй. И менә монысын гербарий. Гербарий. 10 минут җыйдың, мин 10 минутта күпме җыйдым. Үзем мин чүп-чар. Нормально, минекеләр ялтырап тора. Вот. Әле бер шәреге дә юк. Тотально. Бир, Не, бир. не смешивай только. Рәхмәт, мат. Добавил свой. Матур шамс красный. Алло. Как? Валейкум ассалам. Менә шундый оттенокларда килде. Очень много таких нюдовых. Осенние такие. Реклама, реклама. Реклама, реклама. Платочки. Лар. Дуслар, килдем офиска, монда бик матур кешеләр кунакта. Кызлар, как вам ассортимент? Отлично. Давайте. Так, проходите. Спасибо. Ну, видите. Четвертый и пятый. Четвертый, пятый. Проходите. Завтра с паспортами проходите. Керттеләр. Иртәгә монда, иртәгәме әле? Иртәгә монда ниндидер президентский праздник. Нас пригласили пить. Да. Ну, әле без сәнмез. О, монда присяжка. Ләкин без әле белмибез. Без килешәбезме, юкмы? Безгә Репетициягә килдек. Кастинг, кастинг, короче. Подойдем мы или нет? Менә шундый обстановка пирамидада. Репетиция бара. Һәм декорацияләрне әзерлиләр. Хәзер без дә үзебезнең җырыбызны кабатларбыз. Вот, әзерләнәбез, дуслар. Мероприятиега. Кемгә килдек дип уйлыйсыз? Конечно же, Зарин Бабаджанова. Чөнки соңгы костюмнарның дизайнеры нәкъ ул. Һәм монда Менә үземә түбәтәй дә алдым әле. Һәм монда кызлар. Вы можете найти платье своей мечты на никах. Әле монда яңа ни дә чыккан бугай коллекция. Абайлар. Мы ждем, пока нам сделают әзрәк пуговицы пришьют. Помните это платье? А вот этот костюм помните? А этот? Мне готовят платье. Мин аны сезгә күрсәтермен. Уже мероприятие көнне. Принцесса? Нет, ты не принцесса, ты королева. Добро пожаловать в мой дворец. Пирамида Хеопса. Дуслар, бүген 29 август, һәм инде без пирамидада. Кичә генә безнең репетицияләр үтте. Хәзер инде без торабыз сәхнә артында һәм көтәбез үзебезнең чыгышыбызны. Салават та әзер. Без Кахиров та әзер. Син минем влогка эләктең инде, все. Влогыма эләктең. Да? Әйдә. Без алай җырламыйбыз. Салаватны җырлап өйрәтәбез. Вот здесь программа у нас. Так, менә монда президент чыгыш ясый. Һәм без җиденче. Мин сине озак эзләдем. Дуэтын санадылар, дуслар. Тиздән башлыйбыз. Башланды, дуслар. Традиционные фестивали татарской песни «Татар Мамы», «Татар Жиры» давно стали брендом песенного искусства Татарстана. Билеты на них разлетаются в один миг. Бу чынлап та уңыш күрсәткече, төрле концертларга, зур чараларга, фестивальләргә халык агылып йөри. Димәк, милли сәнгать үсә, замана белән бергә атлый дигән сүз. Һәм төрле буын вәкилләре дә әлеге җыр-моңны яратып кабул итәләр. На сцене дуэт Салават Минниханов и Гүзәлем. Все, мы отстрелялись. Вроде микрофон. Что за микрофон тогда был? Шурик, что ли, или Sennheiser? Sennheiser иде. Мне вообще понравился. Монитор отлично. Вот этот оператору надо дать 5. Не то, что там не буду говорить. Читай. А как? А за мейкап спасибо Наиле. Ссылкасы минем инстаграмда бар, кызлар, карагыз. Обращайтесь к ней. Дуслар, бүген 30 август һәм безнең республикабызның бәйрәме. Без хәзерге вакытта Зәй шәһәрендә. Сәхнә паспорт алучылар, аларга һәрберсенә дә Зәй район башлыгы бүләк тапшырды. Безнең безнең вакытта андый әйбер юк иде. Тагын яздыра алмадык инде җырлаганны. Кабзыймән. Без хәзер заправляться итәбез. Вообще, кеше кеше көнбагыш ашарга тиеш түгел. Ник ашыйсың син? Потому что это наркотик. Гомумән әйтәсебез килә, Зәй тамашачысы э, безне шулай каршы алды, прям суперский. Безнең белән бергә җырлады, эмоцияләрен жәлләмәде. Кычкырдылар, алкышладылар, җырладылар, биеделәр. В общем, бик зур рәхмәт сезгә, Зәй тамашачысы. Безнең подписчиклар арасында Зәйләр бардыр, бардыр дип уйлыйм инде мин. 100%. Әйе, сезне э, бу влог бит инде соңрак куелачак, сезне үткән бәйрәмнәр белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Без юл тотабыз Казанга. Какое чистое окно. Бүген э, бүген 31 август һәм без килдек аэропортка каршы алырга хаҗиларны. Минем әти бүген кайтып җитәргә тиеш, инде самолет утырган булырга тиеш иде инде. Сейчас зайдем, проверим. Без хәзер э, ничек дип атала бу э, выход? Бу не таможня, зона таможенного Зона контроля. таможня. Монда инде журналистлар да монда. Барлык туганнар, дуслар җыелганнар каршы алырга. Алар инде утырганнар, таможня үтәләр. Бабай, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Все, все, все. Репортаж, репортаж, как настроение? Сразу сизел, не, нур не нидер, нур. Я не знал, что мой бай-бай такой популярный. Яра, прокомментируй, Гузель, А, чё, тебе да, что мы делаем вообще? Без хәзер чәчәкләр кибетендә много роз дип атала һәм без шушы кибет белән берлектә Гаврош ничек дип атала әле? Балалар йорты инде. Балалар йортына, әйе, менә балаларга чәчәкләр әзерләдек. Алар инде иртәгә 1 сентябрьгә үзләренең укытучыларына бүләк итәчәкләр. Карагыз әле, ничек карандашлар белән бизәдек. Әйбәт, әйбәт. Бу активный егет кем сез? Илдар. Илдар, сез хуҗадыр инде бу бинаның. Молодцы. Молодцы. Әле Бик, болардан бик тыш- изге эш белән шөгыльләнәсез. Әйе. Менә болардан тыш әле канцтоварлары да алып киләбез дип сөйләштек инде. Шуңа күрә сейчас будем этот решать вопрос. Даже өчәү, да? Даже Вот өчәү, это и да. менә матур әйберләр тоже есть. Сентябрь дигән. Здрасте. Килеп җиттек. Менә бу балалар йорты. Приют инде ул, Гаврош. Без хәзер чакырабыз Тамара апаны. Отчествосыннан. И бирәбез чәчәкләр. Балалар Здрасте, здрасте, здрасте. Они после лагеря здесь вещи грязные. Ага, Надо спасибо. сразу поставить Да, воду. воду. Пока никто не рассказала. И вот такие штучки потом поставить туда же. Ага, хорошо, спасибо. А кто-нибудь идет из вас в первый класс? Здесь уже взрослые. Маша идет. Маша, привет, скажи. Там мальчики. Нинди хисләр кичерәсең, гүзәлем? Минем дә 1 сентябрьгә барасы килә. Менә бер әйбер әйтәсем килә, менә яхшылык эшлисең икән, гел яхшылык кына эшлисе килеп тора. Берәр начарлык эшлисең икән, гел начарлык кына эшлисе килеп тора. Шуңа күрә кешеләр дә күбесенчә теге э, яхшы эш эшли икән, алар яхшылыкка тартыла. Шуңа күрә, гүзәлем, син молодец, мин синең белән горурланам. Молодец. Әйдәгез кушылыйк.